Тыл ветераны Менәүвәлә Сөләйманова Зәй районында 1986 елдан яшый. Шонны сугыш елларының әле дә яхшы хәтерләй. Сугыш вакытында жаны без яшкенәйек. Безне утаушы элек бит шүплие бызайлар. Утауга бүтән авыл халкы йөри. Шуларның бер 4 хатын кыз менә шушай алжапыс бәйләтеп шүпләрен кайда тишелмәгән шунда ташып җирдек. Шул вакыттан бирле эшләгән кыз кеше менә без. Бу көннәрдә озын гомер итүче тыл ветераны янына күчтәнәчләр белән район башлыгы орынбасары Петр Уразайкин һәм район шәһәр ветераннар советы рәисе Геннадий Халиуллин килде. Алар тыл ветеранын район башлыгы Разиф Кәримов исеменнән кутладылар. Сез шанлы сугыш елларында барлык эшне дә башкардыгыз, аннан чирәм җирләрне күтәрдегез. Барысы өчен зур рәхмәт сезгә, диде Петр Уразайкин. Мы сегодня в гостях. Әле күптән түгел генә җиңү көн билгеләдек. Без тыл ветераны Менәүвәлә Сөләйманова да кунакта. Ул тумышы белән Татарстаннан берничә ел Казакъстанда яши. Олыгая башлагач туган якларга кайта. Башта Имәнле башта, хәзер исә Зәйдә яши, ди Геннадий Халиуллин. Кунаклар Хуҗабикәгә ветераннар советыннан махсус бүләк тапшырды. Бу көнне ветеранны Форпост клубы рәисе Алексей Алексеев та котлады. И радуете нас. Безне шатландырып, хәерле гомер итегез. Без сезгә һәр чак булышып торабыз, ди Алексей Алексеев. Менәүвәлә әби диндар булганына шөкранә кылып, ил көн тынычлыгын теләй. Якыннары аны хөрмәт итә һәм һәрвакыт игътибарда тота. Рәзимә Кашабова, Илия Казамарова, Зәй хәбәрләре.